Татар информ 1990 елдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Юлия белән беренче сорау, туган як газетасы турында, Октябрьский туган татар газетасы дип беләбез инде аны. Шул турда тулырак мәгълүмат бирсәң иде. Башкортстан Республикасы Октябрьский шәһәрендә нәшер ителүче татар телендә нәшер ителүче туган як газетының чыга башлавына 2020 елны 2020 елның 1 гыйнварында 30 ел була. Туган якны безнең Октябрьский шәһәре, Туймазы районы һәм Туймазы шәһәрендә башлыча өлкән яшьтәгеләр алып укый. Газет язылу буенча почта аша таратыла. Тиражыбыз 1000. Һәм инде бу аудитория өчен без үзебезнең коллектив белән тырышып, аларны нинди темалар кызыксындыра, аларның мәнфәгатьләренә, ихтыяҗларын җавап бирер өчен тырышабыз. Шушы газеттә баш мөхәррир булып эшли башлавыма 10 ел булды. Гомумән газеттә эшләвемә 28 ел булды. Һәм шушы еллар дәвамында һәр вакыт татар матбугаты белән бәйле булды. Әкренләп газет укучыларның аудиториясын ничектер менә яшьләрне дә җәлеп итү өчен газет укуга, алар арасында инде менә бүген инде безнең журналистларга мәкалә язып кына без кызыксындыра алмыйбыз үзебезнең газет укуга. Ниндидер башка чаралар, башка эшләргә мәҗбүр булабыз. Яшьләр арасына барып, акциялар оештырабыз, уку йортларына чыгабыз, конкурс, бәйгеләр оештырабыз, мәктәпләргә чыгабыз, балалар бакчаларына барабыз. Һәм шушы үзебезнең оештырган чараларда һәр вакыт безнең төп максат менә телгә, укуга кызыксындыру. Шушы чаралар аша үзебезнең булачак газет укучыларыбызны эзләү бара дип әйтер идем инде. Шуңа күрә һәр көн сайын безнең баш инде уйлый, нәрсә, нинди чаралар оештырган, нинди кызыклы эшләр башкарып, шушы яшьләребезне кызыксындырырга. Менә газеттан тыш безнең социаль челтәрләребез бар, сайтыбыз бар. Менә яшьләребез сайтта, ВКонтакте, Одноклассники, Фейсбукта, алар өчен русча. Әгәр газетебездә теге яки бу мәкалә татарча чыга икән, сайтта һәм социаль челтәрләрдә ул шул ук мәкалә русча чыгарга мөмкин, куелырга мөмкин. Юлия, коллективыбызда ничә кеше эшли? Коллективыбызда 2 журналист һәм 1 верстальщик. Коллективыбыз тупланган һәм эшләүчеләр саны җитә дип әйтә аласыз? Саны җитә дип әйтә алмыйм, иҗади эшләүчеләр кирәк, әмма ләкин бүгенге көндә күпме генә эзләсәк тә татар телендә язган кеше табу бик авыр. Татарча иҗат иткән кешеләр. Без бу проблемалар турында тагын сөйләшербез, менә беренче сорау туа. Ни өчен рус телендә язарга булдыгыз? Яшьләрне җәлеп итү өчен. Үзебезнең газеткә яшьләрне җәлеп итү өчен. Без инде шигырь укучылар бәйгесе дә оештырабыз һәм шушы чаралар барышында татарча матур итеп сөйләгән яшьләрне чүпләп алып, аларны тагы да икенче чараларга җәлеп итәбез. Әкренләп ниндидер менә баскычлар аша шушы әйткәнемчә инде булачак газет укучыларыбызны эзлибез яшьләр арасында. Бу инде без рус телле татар аудиториясе дип атап торган аудитория. Олга таба безнең татар газетларына шундый аудитория белән киләчәк. Менә бу аудитория мәсьәләсе, ул бит сезнең алдагына да тормый, безнең алдагына да тормый. Татар журналистикасы алдында хәзер шундый зур проблема тора.
Әлбәттә. Олға таба біздің кім оқыр, татарша оқушылар болар ма? Мен шул айрым фикерләрегезне беләсез. Ну, татар матбугатының киләчәге иртәгә яки бүген теге бетүгә яки бетмәүгә таба булыр дип төгәл генә әйтеп булмый. Бәлки ниндидер берәр революция булыр да шушы яшьләребез аңлап үзләренең асылына кайтыр дигән ышаныч бар. Чөнки араларында шундый өметле, араларында шундый менә араларында өметле һәм ышаныч туарда яшьләребез бар. Без аларны инде теге яки бу чараларыбызга алып баручы итеп тә, төп башкаручы итеп тә җәлеп итәбез инде. 28 ел эшлим дидегез газетада. Шул дәвер эчендә газетага укучыларның мөнәсәбәте ничек үзгәрде? Ничек үзгәрде? Аларның газетага карата таләпләре ничек үзгәрде? Таләпләре үзгәрде, мөнәсәбәте дә үзгәрде, чөнки элек аудитория күбрәк булса һәм алар арасында инде төрле яшьтәге укучыларыбыз булса, хәзер инде безнең инде пенсия яшендәге өлкән буынга гына кайтып кала. Шулай бит, башлыча инде. Аларның арасында әлбәттә яшьләр бөтенләй юк дип әйтә алмыйм. Таләпләр менә гәзит укучыларга кайдадыр нәрсәдер булганда үткән шушы турында гына мәгълүмат бирү белән генә шикләнү инде аларны канәгатьләндерми. Аларга башка ниндидер аналитик, ниндидер уже аларга кызыклы, иштәлекле, аларның игътибарын җәлеп итәрдәй мәкаләләр кирәк. Шушындый мәкаләләр язу үстендә уйланабыз. Хәтта башка районнарга да чыгарга мәҗбүр булабыз. Безнең биләмәгә карамаган, мәсәлән, Ярмәкәй районында ниндидер бәйләнеше, Октябрьский шәһәре белән ниндидер бәйләнеше булган героебыз бар икән, без анда чыгып, ул герой белән очрашып, аның турында мәкалә эшлибез. Ары таба ниндидер үзебезнең эзләнүләр алып барабыз. Берәр проблема буенча әтисез, әнисез калган балаларның язмышын ничектер уңай хәл итү буенча ничек уңай хәл итү мөмкин булуын шулай изләнеп, шушы балаларның туганнарын изләп, шулай чыгарга туры килә, башка төбәкләргә дә инде. Ягъни теге классик газета, классик редакцияләрендә сезнең хаклар бүлеге, социаль бүлек эшли дигән сүз инде. Классик редакция шулай шундый төзелеш эшләп. Монда инде менә коллективыбыз дигәннән кызлар безнең журналист кына түгелләр, шул ук вакытта аларга сайтны да, социаль челтәрләргә дә шундый зур тизлек белән эшләргә туры килә, чөнки әгәр дә без тизлек белән алдырмасак, безне бөтенләй укучы булмас иде дип уйлыйм. Менә бүген ул ниндидер чара булган икән, ул чара турында без алдан ук хәбәр итә башлыйбыз һәм шул ук көнне социаль челтәрләргә, сайтка уже куеп халыкның игътибарын укуга тартабыз, җәлеп итәбез. Кызлар дип әйттегез. Егетләр юкмы? Юк. Сәбәбен сөйләдегез. Беренчедән, хезмәт хакының ир-егетләрне канәгатьләндерерлек булмауыннан дип уйлыйм. Әгәр инде хезмәт хакы булса, егетләр дә килер иде. Икенчедән, бик хәзерге вакытта бик сабыр, түзем булган кешеләр генә редакциядә эшли ала дип уйлыйм. Чөнки көндә шундый зур күләмле чараларны егетләр акчалырак эш эзли инде. Шуңа күрә хезмәт хакының түбән булуы егетләрне редакциягә
жәлеп итми редакция эшене. Бүгін енді Башқұртстанда шыға тұрған Татар газетесі. Сізге елден бар ма? Міне жетерлік дәрежеде деп санайсызбы дәулет ярдәм? Дәулет ярдәм әлбәттә без ул нинди генә милли матбугат булмасын, дәүләт ярдәменнән башка яши алмый бер генә милли матбугатта һәм без идеологлар буларак без безнең төп максатыбыз акча эшләүгә генә кайтарылып калырга тиеш түгел дип саныйбыз. Чөнки без идеологлар, без тәрбияләү, без халыкны берләштерү, без халыкны туплау белән мәшгуль булырга тиешбез. Гомумән һәм шул ук вакытта шушы хөкүмәт биргән субсидиядан тыш без үзебездә тырышабыз күпмедер дәрәҗәдә акча эшләргә, түләүле мәкаләләр язып, реклама, котлаулар аша шул 50% тирәсе шушы акчаны үзебез кире кайтарабыз. Татарстан Республикасы күннәре үтте. Менә бу чарага сезнең мөнәсәбәтегез һәм өметләрегез Бу бик кирәкле һәм сагынылган чара. 30 елдан соң озак көттереп, сагынып шундый озак тәнәфестән соң кире кайткан чара дип саныйм. Безгә берләшеп, кулга кул тотынышып эшләүдән бернинди зыян да булмаячак, чөнки без күршеләр бер-беребезне аңлап, бер-беребезне һәр яклап та ярдәмләшеп, бер-беребезгә башлыкларыбыз әйткәнчә бергә без яхшырак булдырачакбыз. Бездә шундый фикердә һәм татар матбугатының киләчәге ышанычлырак булсын өчен аның һәр тарафта аны аңлап, һәр җитәкчеләр дә аңлап, моның кирәклегенә төшенеп, үзләренең эшләрендә дә моны аңлап эшләсеннәр иде диясе килә, чөнки татар матбугатын укыган кеше, татар милли менә татар матбугатын укыган кеше, ул үзе барыбер без менә чагыштыруда әйтәм инде, ниндидер барыбер үзен кысада, тәртиптә тота һәм ул аерылып тора. Татар журналы, татар гәзите алган кеше, ул барыбер тәртиплерәк, барыбер иплерәк дип әйтә алам инде, чөнки менә шушы үзебезнең татар халкының гореф-гадәтләре аша без тәрбияләү миссиясендә үтибез. Журналистлар ничек эзлисез? Менә безгә дә җитәме? Редакциябездә журналист дипломы булган белгечләр юк, үземнән башка. Бер журналистыбыз экономист, югары экономист белемгә ия. Икенче журналистыбыз югары филолог белеменә ия. Һәм версткалаучы кызыбыз ул информатика укытучысы. Шуңа журналистика бүлеген бетергән кешеләр факультетларында гомумән брак бик зур. Чөнки профессия бик катлаулы һөнәр бит инде. Һәм шундый булып туарга кирәк. Шуңа брак сездә дә зур, монда да зур. Без менә үзебез укырга кердек 17 кеше. Шуның 9-ы бетерде, укып бетерде. Шуның 3-се журналистика. Менә мин үзем 4-нче класска кадәр бар фәннәрне дә бары тик татарча гына укыган бала, мәсьәлә, тапкырлау, шешелеш, җавап дип укыган бала.
соңыннан инде башка барлык фәннәрдә урысча укытылды. Әмма ләкин ул без шул Алиш, Габдулла Тукай шушы язучыларны кечкенәдән укып, үзебезнең телебездә аралашып үскәч, ул арытабыда шулай телгә мөхәббәт дәвам итә торгандыр. Мин гомумән журналист булырмын дип үзем әзерләнмәдем. Мәктәптә укыганда мин гомер буе дип әйтәм инде, мәктәптә гомер буе химияны яратып укыдым да, шушы юнәлеш буенча китермен дип. Тел һәм инша язу минем ул ничектер бер минем өчен ниндидер бер хобби кебек кенә иде. Әмма шушы химия буенча медицинага да, башка тармакка да барып та карамадым инде. Җиңел укырга керүе җиңел булганлыктан шушында кирип укыдым һәм инде тартылып киттем. Шундый бер урыс журналында шундый бер җөмлә хәтеремә кирип уялады дип әйтәм инде. Все люди как люди, а мы журналисты. Шулай булгач инде журналист булыр өчен ул үзеңнең шәхси вакытыңны да, ниндидер башка кызыксынуларыңны да артка ташлап, маяк кебек алдан барып, һәр җирдә дә алда булып, өлгәшергә дип йөгереп эшләй торган кеше инде ул журналист. Һәм менә безнең коллективта без иртән башлыйбыз, бер-беребезне инде кемгә нәрсә кирәген инде кайчагында әйтеп тә бетерәлмибез, былай ымлайбыз, әйттеңме, юк, менә бер-беребезне ярты сүздән дә аңлап, шундый бер тандем булып эшләйбез инде. Аллага шөкер, коллективыбыз дус, тату, кызларыбыз яхшы, тырышлар. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.